Rifat, hayırlı günler. Hayırlı gün, isenlermişsiniz. Sen менә быел, ялгышмасам, татар җырында, елның иң универсаль артисты исеменә лаек булган идең. Шулай бит? Әйе, шулай булды. TMTV премиясендә уникаль артист булдың. Менә син беренче чиратта үзеңне кем дип саныйсың? Артист, юморист, җырчымы син, актермы син, кем син? Универсаль белән уникаль аларның нәсәсе белән аерыла икән беренче. Ул номинацияны шулай уйлаганнар, шулай куйганнардыр инде. Мин үземне кем дип саныйм? Мин үземне Аллаһ Тааладан бирелгән шушы мөмкинчелек белән мин аның әзме күпме бераз җырда бирелгән инде, әзме күпме сөйләүдә бирелгәндер инде. Белмим, мин үземне теге менә мин җырчы дип әйтә алмыйм, менә мин актер дип әйтә алмыйм, менә мин алып барышы дип әйтә алмыйм. Алар миндә һәрберсе күпмедер өлеш бирелгән. Кайсыдыр тамашачы сөйләгәнне тыңларга киләдер, кайсыдыр җырны тыңларга киләдер, кайсыдыр бәлки бөтенләй сикереп биргәндер, кайсына бөтенләй ошамыйдыр, белмим, әйтә алмыйм. Мин алар барысы да үземә бик якын. Менә сөйләгәнне тыңларга кирәк дисең. Халыкка менә нинди юмор кирәк бүгенге көндә? И вообще халык безнең аңлыймы юморны? Аңлый, нишләп аңламасын? Юмор төсле булса, билдән түбән булмаса, гаилә белән килеп, карап утыра торган концертлар бик әз бит хәзер соңгы арада. Яки или баласы гына барала, или әтисе генә барала, әнисе дә бара алмаска мөмкин. Чөнки әтисе белән әнисе баласы бергә карап утыра торган концертларыбыз бик сирәгрәк тә бит инде. Кай вакытта артыграк сүзләр чыгып китә концертларда. Беренче концертларны башлаганда минем үземнең дә шулайрак булгалады. Менә узган концертларны карыйм. Менә кирәкмәгән сүз әйткәнмен, менә артыгын әйткәнмен. Чөнки ул вакытта беренче башлаганда белмисең нәрсә, мин үземнең образында белмидем, кем мин бөтенләй. Мин нәрсә эшләргә тиеш, мин җырларга тиеш, мин сөйләргә тиешмен, мин биергә тиешмен, мин оятсыз әйбер сөйләргә тиешмен, мин акыллы әйбер сөйләргә тиешмен, шигырь сөйләргә тиешмен, белмим. Моннан да япшасың, моннан да эләктерәсең, кешенекен дә кабатлыйсың, кызык булыр дип оятсыз әйбергә дә кирип карыйсың. Әмма дә ләкин менә шушы мин 1 ел эшләү дәверендә аңладым, чөнки хәзер замана бик алга киткән, интернет заманасы. Безнең беренче концертлар, беренче елны 168 концерт булды. Аның 120се авылларда булды, Татарстан Республикасы буйлап. Иң дөрес фикерне авылда әйтәләр. Хәтта концерт вакытында нәрсәләр ошамаган булса да, концертны бүлдереп әйтмәсәләр дә, концерт төгәлләнгәч, апалар кереп, балакаем концертның бик әйбәт булды, кызык булды, но теге әйбереңне сөйләмә дип. Все, аңлыйсың. Или бер нәрсә әйтмәсәләр, менә булса яхшы булды, тегесе начар булды. Дөрес фикер, туры фикер. Иң әйбәте. Шунысы шатландырадыр. Аннан үземә әкрен нәтиҗәләрдә ясый башладым инде. Бүгенге көндә мин көн кадагында булган хәзергесе актуаль мәзәкләрне, анекдот түгел, тормыштан чыккан әйберләр миңа шушы интернет челтәрләреннән бик күп язалар инде. Рифат безнең авылда булай булды, безнең садикта кызык булган, безнең мәктәптә булай булды. Билдән түгән булмаган кызыклар да буа буырлык. Күзен ачып карасаң бүгенге дөньяга. Уйладыңмы, июләр диеп, июләр булсам булыйм әйдә. Шулай да сине бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, июләр диеп, июләр булсам булыйм әйдә. Шулай да сине бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Менә ул идеяларны каян аласың? Карыйсыңмы син, менә караштыргалыйсыңмы башка халыкларның юморларын? Башка халыкларның юморларын түгел, үзебезнең аяк астында булган татар концертларына да барага вакыт юк. Чөнки сентябрьдә концертлар башлана, сентябрь азагыннан. 25-27 концерт айына майга хәтлек бара. Аның иң әз концерт булды декабрьдә, 22 концерт булды, бу иң әз бу ялырак булды инде. Монда кая кемне карыйсың? Майда концертлар бетә дә, бер кая барып я авылга кайтып ял итәбез, я бер кая интеге Турциягә барып киләбез бит инде шул. Бөтен артистлар шулай бит инде. Бер ике атна ял итеп кайтасың да, анда да ял итмәсәң шушы концертларны үзең кайту белән сразу җырлар эшли башлыйсың, программасын уйлый башлыйсың. Кеше концертта карарга да вакыт юк. Кышын шунда әйтәм. Бик вакыт булса, менә бу январь айларында, февраль айларында, март айларында вакыт булганда тырышам Камал театрына барырга. Спектакльләр, премьерлар карарга тырышам. Яңалыклар. Премьера булмаса да барам, буш көнем бар икән, Камал театрына барырга тырышам. Анда рәхәт, анда онтыласың, бер уйлану. Син күргәнең бар? Камал театрында алдашмыйсың, дөрес. Гомумән алдаша торган түгел. Менә иҗат итә башлаганга зур сәхнәдә ничә ел булды һәм быелгы программа турында да бер-ике сүз әйтәбез. Иҗат итә башлаганга, шул иҗат, белмим, менә дөресен әйткәндә мин килдем 2005 елда укырга.
Казан дәүләт мәдәният сәнгать университетында, Соло табыны факультетына. Сентябрьдә укый башладык. Октябрьнең 7-сендә мин Шәмсия абыйлар тергезгән Илфак Шагаповлар ясаган Кыек шәүлә дигән төркемдә юморист булып, менә Әбри Хәбриевләр, Данир Сабиров, Алия Нугаева, анда Зөлфия Минхаҗева, Илсия Бәдретдинова шулай бергә шулай берләшеп, алар заочниклар, без учниклар идек. Шушында чыгып киттек. Мин иң беренче гастрольгә 7 октябрьдә бер ай укыганнан соң сразу чыгып киттем. Менә шушы образ бала диде дә Шәмсия абый миңа, шуны өйрәндем, ятладым да, шуннан башланып китте. Аннан туйларга кирип киттек Данир белән, туйлар уздыра башладык. Юбилейлар тегесе, монысы. Аннан соң Илсия Бәдретдинова белән эшли башладык. Анда эшләдем. Музыкант булып та, шунда җырлап та, алып барган да булып, анда Илсиягә алып барыш кирәк түгел, үзе алып бара. Шунда юморлар сөйләп. Аннан укып төгәлләгәч, 2009 елны Соло табы үзенең концертына чакырды. Анда инде алып баручы буларак шулай театрализованно уйнадык. Шунда аннан соң инде анарда да шулай 4 ел эшләгәннән соң үзебезнең арбаны булдырдык инде. Аллага тапшырып, истән сигнал килгәндер инде, балакай үзеңә эшләргә вакыт дип. Шуңа күрә Аллага шөкер булды, уңышлы булды. Остазларым әйбәт булды. Мәктәп елларыннан, авыл елларыннан, авыл вакытыннан итәсе килә, беренче класстан башлап, беренче укытучымнан алып, бүгенге көндәге булган остазларыма бик рәхмәтле, чөнки алар барысы шәхес шушы татар эстрадасын, татар сәнгатенә зур эз, зур өлеш, зур фундамент салган кешеләрнең дәресләрен алу, аларның нәсихәтләрен, аларның хәйр-фатихаларын алып эшләү, алар бит күпме ялгышкан, күпме буталанган, аларның булышулары, ярдәмнәре, балам, менә булай әйтсәң, уңышлырак була дип әйтү, ул 10 миллионына да алыштырадыр. Ярат үзең яратсыннар синне, яшәсеннәр син дип җаваптым. Кирәк булган эшең генә түгел, кияүгә чык бары яратып. Ярат үзең яратсыннар синне, яшәсеннәр син дип җаваптым. Кирәк булган эшең генә түгел, кияүгә чык бары яратып. Бүгенге көндә бит инде син барыбер күпмедер дәрәҗәдә танылган, популяр, талантлы артистсың, кеше менә танылган сайын, аңа менә иҗатташ, дуслар арасында индидер барыбер шундый кырын караш була. Менә син сизәсеңме андый әйбер? Бармы ул менә эстрада? Иҗатташ дуслар арасында дисеңме? Артистлар арасында, гомумән эстрада. Менә күңел хәерчелеге, күңел байлыгы бар дип сөйләшәбез, әйтәбез әйме? Күңелеңә карата Аллаһ Тәгалә бирә дибез. Минем күңел үземнеке бер көнгә карата да көнчелек юк. Мин көнләшмим. Көнләш әйтәләр, ак көнләше бар, кара көнләше бар. Ак булса да көнләшү инде бар. Миндә агы да юк, аның карасы да юк. Кирәкми дә. Ул шир бит инде. Мин аларның һәрберсендә иҗатташ дусларым итеп кабул итәм, һәрберсендә олы буынга хөрмәт белән карыйм. Яшь үзебезнең буынны шулай ук урысча уважать итәм. Шул дителәс яшәбез бит, шулай ук хөрмәт итәм. Аралашып торабыз. Теге бер-беребезнең туган көннәр белән котлашабыз, концертларыбызга килешәбез, мөмкинчелекләр булганда. Теге менә инде күңелне, җанны ачып, кычаклап, елашып менә утыра торган андый иҗатташ дус юк. Ул беркемнеке дә юктыр. Душманнарың бармы? Мин Сине күрә алмаган, синең турында гайбәт сүзләр ишеткән бармы? юк, ишеткәнем юк. Ишеткәнем юк. Андыйлар юктыр инде, белмим. Мин юк, үземә килеп ирешкәннәр дә юк, әйткәннәр дә юк, алай юк, андай бер юк. Булмады да, булмасын да инде. Менә белмим инде ансы гайбәттерме, юктырмы, синең турында бай дип әйтәләр. Син үзеңне бай кешегә саныйсың. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Нәрсәң бар? Сәламәтлегем бар. Исән сау, әтиәнем исән сау, абыйларым бар, гаиләбез бар, улым бар. Яшәргә урыныбыз бар, ашарга ризыгыбыз бар, кияргә киемебез бар. Әзме күпме дәрәҗәбез бар. Теге матур илдә яшибез, матур җирдә яшибез. Шунарга шатланып туя алмыйм. Теге байлык бит инде ул, теге төрлечә аңлыйдыр инде аны. Кемгәдер теге миллионерга миллион җитми, хәерчегә тиен җитми дигән шикелле. Кем каян үзенең рамкасын куйган, миндә рамка юк. Мин акча байлыгын байлыкка санамыйм инде. Теге кирәк, тормышта яшәгәндә бүгенге көндә бигрәк тә кирәк. Теге бәлки әйтерләр, Рифат сөйләп утыра инде акчасы нәрсә. Чыннан да акчасы бернишләп булмый. Акчасы син беркемгә дә кирәкми дә, кызык та түгел, бер нәрсә эшеңдә бармый, эшеңдә эшләй алмыйсың, яши алмыйсың. Акча белән генә дә булмый. Күңел байлыгы булсын иде. Менә шушы күңел халәте, кемнәрдер иҗат кешеләр төшенкелеккә биреләләр бит, китәләр менә үземнең якын танышлардан да беләм. Теге бөтен әйберләр дә бар, бөтен әйберләр яхшы, әмма ләкин күңел тынычлыгы юк. Нәрсәдер җитми, нәрсәдер менә
кирәкми, шушындай бердән куркам. Аллаһ Тәгалә шушындай әйберләр бирмәсен дип. Иң мөһиме калганы менә шушы булган әйберләр. Әти-әнибездән Аллаһ Тәгалә айырмасын, туганнарымнан айырмасын, гаиләмдән айырмасын. Менә шушы зур байлык, зур көч минем өчен. Тамашачлардан айырмасын. Şükür iter üçün her günüme. Ey Hudayım sabırlık bir mina. Менә үзең әйтеп киттеңме, аена 20дән артык концерт бирәбез дип име. Ул бит инде ай сайын бара име, менә сезон бит инде сезнең. Менә шундый кәйф булмаган, ширләгән чакларда каян илһам аласың, көч аласың? Ширләргә вакыт та юк инде, дөресен әйт. Әйе, була, андый вакытлар була. Һава торышы шикелле инде, көндә кояш булып тормый, көндә яңгыр гына яумый, буранда чыкмый дигән шикелле. Халыкның да теге үзенең халәттә төрлечә була, кай вакытта бер кемне дә күрәсе килми, теге кычкырып елайсы да килгән чаклар була, күңел дә тулы. Кай вакытта теге күз тию диләр инде, ансы да бардыр инде, булып аладыр инде. Ул син теге яратып карасалар да, яратмыйча карасалар да күз тия бит, бар бит инде. Төрле кеше бар, төрле энергетика бар, төрле көч бар. Андый вакытларда менә мин концерт башланыр алдыннан теге хәлдә булмый, теге килеп кенә инде теге ничек үтәр икән инде фәлән икән. Аллаһ Тәгалә көчен бирә, куәтен бирә. Концерт башланыр алдыннан үземнең дугаларны, үземнең түгел инде белгән дугаларны укып, Аллаһ Тәгаләдән сорап, ялварып, үземне эшкереп, көч-куәт бир, кудрәт бир, рәхмәтеннән ярдәмеңнән ташлама. Син аны тапшырам, син аны ашанам дип укып чыгып китәм. 3 сәгать вакыт шундый рәхәт инде менә. Бөтенләй бер сызлаган аяклардан тула, умыртка баганаларына барсы да турайып та китәсең, энергияда бигрәк тамашачылар да теге итеп кулда чабып каршы алып җибәрсәләр, эреп китеп май булып рәхәтләнеп эшлим. Аллага шөкер, ту дип әйтәм инде. Он теге концертта килеп, концерт башында алай әйткәнем юк. Чөнки сиңа билет алып килеп отырган кеше син ширлеме, син авырумы, уже теге ул аларны дулкынландырырга тиеш түгел. Аларның ни гаебе бар? Алар синең бит инде беләләр, кызык булырга тиеш, әйбәт булырга тиеш. Монда килеп моң зарыңны сөйләп, менә бит әле, урам бит әле, тегеләй бит әле, булай бит әле. Шуңа күрә чыкты икән, сәхнәгә эшләргә тиештең, ягъни законы бер. Концертның өзелеп калган чагы юкмы менә? Уртасындамы, или башында ук булмый калган бер инде сәбәпләр? Башкортстанда гастрольдә вакытта Октябрьский шәһәрендә узган елны концерт барганда, концертның башында тавыш юк, алдан ук инде связкаларга салкын тигән иде. Баштан бер 2-3 көн чиләп яткан идем. Шуннан соң итәм ярар, концертта без барабыз дип. Андай нәрсә генә ашамадык, нәрсә генә саламадык. Барыбер ширле тавыш белән җырларга да, сөйләргә дә ярамый диләр инде. Башында әз генә бар әле, бетә, ахырына хәтлек тавыш бетеп, теге итеп кенә инде сөйләп, тамашачылар аңладым. Бер инде фонограммасыз кай җирендә инде теге суз алмаган җирен суз алмыйчы, итә алмыйчы, әмма дә ләкин бер инде алдаусыз, нисез мин аларга әйттем, итем шулайрак авырыйм, ачламасагыз шулай, әйтәм, кайфны төшермәйбез. Шаярабыз, керәбез. Ярар, ризалаштык, шулай, менә шушы бер хәл булган иде. Концерт дәвам итмәдеме? Итте, дәвам итте. Бу ахырына таба башыннан уртасына хәтлек бер сәгать ярымнар тавыш хәл нормаль булды. Шул ахырына таба теге уже бетте. Әнә алдагы концерт буласы концерт Башкирияның, Башкортстанның, мен хәтерләмим инде ниндидер районда булырга тиеш. Ансына шалтыратып әйттек, тавыш бетте, бүген килә алмыйбыз, күчерәбез. Язга күчергән идек. Шушындый бер хәл булган иде. Шуңа күрә үзең әйтеп киттеңме, фонограммага җырламыйм дип. Һәм дөнья апаның да башка җырчыларның да әйткәне бар име, фонограммага җырлаган җырчыларны гомумән чистартырга кирәк сәхнәдә дип име. Син ничек уйлыйсың? Килешәсеңме бу фикер белән? Менә хәзер мин Әллә ул кирәкме ул фонограмма? Аның төрле урыны бардыр инде. Фонограмманы теге бөтенләй сызып атып, менә кыш көне урамда концерт куярга кирәк. Әйтегәйме, унда белмим, бер яңа ел ни паркта, анда сәгать ярым җырлап торасың икән, ул җырлап була сәгать ярымны. Но син бер ай больниста ятачаксың, шуннан соң бу связкалар җылынып, кызып, анага салкын тиеп, шушы салкын һаваны сулап бетәсең, бу үзеңә вредка эшләү. Теге бигрәк тә көчәнеп, ана плюска да ул хәтлек җырлап торырга ярамый. Кыш көне. Фонограммага да дип әйтәм инде. Аның үз урыннарына бардыр. Телевидение съемка төшерткәндә фонограмма кирәктер инде. Теге бөтенләй, теге, дубльләп чыгып ятмасын өчен чип-чиста ясалган, әзерләнгән әйберне бит инде барыбер телевизор аша бит барыбер тере тавыш булмый бит инде. Бар өйдә карап утырганда оркестр каршыңа чыгып уйнамый.
Ничек бар шулай кабул ителә. Ул матуррак, чистарак була. Концерт үзеңнең сольный концертың белән йөрисең икән, тамашачыларга билет сатып сиңа китерәсең икән, менә ансына мин категорически каршы фонограммага җырлау. Андый бер алда бирергә ярамый. Дыр дип саныйм. Кирәк эш түгел инде. Менә җырга күчик әле. Синең һәрбер җырың диярлек име? Дисәм дә ялгыш булмас. Үзенә күрә ниндидер бер хитка әверелеп бара име? Син моны син җырлаганга шулаймы ул, әллә аның язып биргән кешесе шулай язып бирәме сиңа? Менә җырның уңышы нәрсәдә? Менә соңгы хитыңда име? Сине уйлап дип аталар. Сине күреп дигән. Юк, сине күреп дигән. Ансы тамашачы Мөхәммәдтен яулады иде. Әйе, Аллага шөкер, ансы шатландыра инде шулай булуы шатландыра. Ул инде теге белмим инде ничек икәнен дә. Менә хәзер бу программа безнең бу 5нче сезон программасы инде җайланып бетте, урынына урнашты, җырлар урынында, мәзәк урынында, шаир урынында, 3 сәгатьлек программа. Менә калды тагын 3-4 ай вакыт анда. Февраль, март, апрель. 3 ай вакыт калган инде концертларга, май инде анда барас. Менә хәзер уже без баш вата башладык. 6нчы сезонга нәрсә җырлыйбыз, нәрсә сөйлибез, нишлибез, нинди кызыклар була, нинди биюләр була, нинди костюмнар була, нинди утлар була, нинди шоулар ясыйбыз, ничек тагын шаккатырабыз, ничек кызыклар ясыйбыз. Менә уже без җырлар ала башладык, яңа җырлар. Әле булары җырлап бетермәгән әле. Уже менә шулай эшләнә башланды. Мин аны белмим. Менә бу җырны алам да, все, бу җырны җырлыйм да, хит була бу, моны халык ярата. Әйтеп булмый. Аны бер үк авторлар язамы соң җырларны? Безгә инде мин инде эшлим, иң беренче иҗатны башлап Альфред Абьякшембетов, Фирзар абый Муртазин, Айдар абый Тимербаев белән соңгы арада бик нык иҗат итә башладык, Айтар Минхәҗев сүзләре белән анда бик күп инде авторлар, шагыйрьләре. Риваль Хисматуллин шулай ук этне егете, Илдар Ногманов апас егете шулай ук менә ул сине күреп авторы шулай ук бик җылгына кеше булып яши, Ривальне кыйбат атты. Төрлесеннән алырга тырышабыз инде. Менә минем үземә сүзләре белән менә әзгенә халыкчарак, сүзләре халыкчанрак була икән, минем күңелгә ята икән, минем үзем дә сизмим, аңламыйм менә. Мине йөрәк белән кабул ителә дә, шулай аның бөтенләй бер шулай килеп чыга. Тамашачы да ярата. Мин әйтмәсәм, минем бөтен җырларда әйбәт. Аның бар иләгә аша чыгарсаң анда бер бунака 70 җырдан әзгенә артыграк 80гә якын җыр, аның бер 20-се, 25-е, бәлки 30-ы уңышлыдыр инде. Аның калганнары ул минем өчен бәлки мин яратмаган җыр бүтән кешегә ошыйдыр. Менә сиңа ошаган җыр башка кешегә ошамаска мөмкин. Әйтәләр бит, вкус исә товарищи нет дип. Теге бөтенләй Рифат Зарифны күрә алмаган кешеләр дә бардыр. Сүземдә юк, ул бит инде шулай. Менә син телевидениедә җырлау ки. Җырлау ки. Тапшырына барасың. Менә үзеңнең менә шундый берәр идеяң, берәр проект ачып җибәргә, юмор, җыр белән бәйле берәр тапшыру. Үзең менә. Син бит инде бары идеяларга бай кеше. Юмор остасы да, җырчы да үзең, режиссер да син. Менә ансы шулай инде, дөрес әйтәсең. Менә ул проектны алып эшлисең икән. Только менә уңышлы булсын өчен, шушы проектның уңышлы булсын, аны халык та карасын, рейтингы да күтәрелсен, яратсын өчен только шуның белән шөгыльләнергә кирәк. Сәхнә концерт белән дә чабасың, басында алып барасың, тегесендә әйтәсең, туйларда уздырып аласың. Юбилейга барып киләсең, каядыр еще базарда да тиз генә анда хатыныңа бер бизнес ачып, ансында бар тигез, алай булмый. Бер эш белән, бу минем генә фикер инде, мин теге әйтмим, менә бер эшне эшлим икән, менә миңа әйтәләр, Рифат, менә акча эшләсәң, аренда ал, тегеләй бир, салон красоты, булай теге читтән караганда кешенең акчасын санау җиңел бит инде. О, бу концерт куя, моның монда миллионнар инде. Үзе эшләп караң, шуны бик яхшы аңлый инде. Миллионнарны кая килгәнен, кая киткәнен бик яхшы беленә сизелә. Әмма ләкин мин шушы эшемне эш итеп тә карыйм, яратып та карыйм, мин беренче чиратта акча дип карамыйм, минем яраткан эшем. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын, шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Әйдә, шәп карыйк. Миңа ул комфорт, миңа удовольствие алам, мин рәхәтләнәм, мин тамаша белән анда аралашуы, мин анда менә утырып бара торган телефон, утырып зарядкасы бетеп бара башласа, зарядка куясың да телефон бетеп итеп башлый. Мин дә теге бер 3-4 көн концерт булмый торса, мин үземне бетеп бара торган телефон шикелле саный башлыйм, теге зарядка туры. Концерт куя башласам, рәхәтләнеп китәм инде. Алардан алкышлардан рәхәт,
тамашашының жылы энергиясынан аралашу, міне әйтіп аңлатқысыз енді ол. Өз дүниясы, аның рәхәті. Мен башқа бірін ойлағаным да жоқ. Бұл жерлау оқиға мені шақырдылар, Лилия Кадырова шақырды, Рифат шулай-шулайырақ, Фирдус концертлары үлгір алмай, менің де шулай концертларға гастрольлар. Енді бір жыл болса да ішлеп барық деп, шынды келеші білер ішлей башылаған ек, бір жыл болып келейін де ішлей башылаған. Яңа сезон башлайбыз дейлер. Әпетті келіп әтәмін ұрышаландырып. Үлгір аламын, жоқ мұ, орыла. Чүнки бір күн, 2 күн ял күні бола, шында да біз 8-7 съемка ясайбыз ертеден кешке қайтылық әлі шундан шулай келу. Ол орыла бейт. Әзгінәтігі ялдай дәсі келе, бір күн болса да. Анды әлі сен әйткен сұрауға жауап етіп әйтәмін де, анды проект ойлағаның жоқ мұ? Ойлаған да жоқ, әлі мына шушы концертлар, концерт менің шушы проект. Менә яңадан юморға шундай сұрау тудымы? Син бірер үрнек алырдай кішің бармы? Татар юмористлары яки рус юмористлары арасында. Менә кімні әйтірейін? Менә шул ұшый меңа, шун юмор ұшый меңа. Әлі сен вақытын юқма барады? Жоқ, көзәткен. Менә бүгінгісі күнде, бір 3-4 жыл ішінде бір кімді көзәткенде жоқ, қарағанда жоқ. Бәлки ол зор минустыр, бәлки ол зор плюстыр. Кішіні қарап қабатлану да башлана бейт. Мен башынан қарайдырым задарнықның мәзәклер шындай қысқа, іштәліклі и бірнеше мәғінеді. Кім неше аңлай? Юморыны бітіне аңламаған кішілер де бар. Ондай кішілерге ауырдыр енді ол тегі. Кешерге де ол меншеге юморын аңламышын кешеп болайын деймі. Мен ғамына шындай қысқа тегі шындай фразалар шындай. Әйттің да иға, әйттің да тегі сөйлеп, бұталаны бітіп, өзің нәрсе сөйлегенін ұнытып, тегі азағы башым қызықларға тегі шейін деп біте тұрған юмор төгіл бітінді. Ол тегі шей, міне шусын дей білер шейдірге. Өзі біздің юмористлар 40 ел сәхнені тұталар, Мұнша Таш эстрада театры. Легендалар бетіндалар уже. Бек көп енді, бек көп юмористлар өзі бізде де тегі. Бек көп төгіл енді. Балар бармақ біле санарлық. Жыршыларға қарағанда? Жыршылар, қазір бетін барымызда жыршы. Кім әйте бейт, ғылыш тіл түтінден шыққан шекелі жыршылар деп. Шыннан да шулайдыр енді біз. Башыңа бірер мәзәк келіп түшмеймі міне бізге бірер мәзәк сөйлеп көрсетсең? Концертыңнан бәлки? Башқа келіп, мәзәклеріні концертқа келеш, концертқа шақырамайсыз. Қозан концертында мәзәклерді сөйлешіп отырыбыз. Міне эфирға, радиоға қай уақытта шақыралар да, эфирда отырасың, радиода Рифат, давай қысқа ғана бір мәзәк. Ол нендегіне юмористқа да бір отырғанда, давай бір мәзәк дейсің, бүтін білгенің ұнытыла. Сөйле тұрған мәзәклер, шондай шайтанның шондай нашар шайтан бет енді. Жең керек мән еске келішіп, бүтін әбіріңі бұзып қойарға мүмкінсің. Шуңа көре сөйлемеші қалуың мың қолай. Шуңа көре концертта келіп, көрішіп, сөйлешсек бек қызық бұла. Келегіз, ем? Ярар, келеріз ала берсі. Хәм... Пригласительный сұрады. Ярар, біз Альфред біле келеріз. Обязательно шақырамыз сізді. Хәм міні түгелік ендеймі әңгәмә бізіні? Уже ма? Әйде ғайләм турында да сөйлеп. Кетті самый көңілі сұрау біздің ғайлә турындаймы, артистлар бек яратып сөйлей ғайләләрін. Хатының нәрсе білен шығылдана? Хатын шығылләне, қазір бала білән шығылләнелер енді, еке малай білән. Ол біздің түркімге бүйіші болып келді, Сайдаш би театрында бүйіші болып, шында шулай мәдәни сәнгать университетінде білім алды. Бір ел біздің білән бейі берді, шунын таныштық та, аралаштық та, қауыштық та. Тағын қауышқаннан соң тағын бір ел бейді де, мінәқа ислам алып қайтқа шеңді. Игегіне? Ислам балалар бақшысына ермеялейм. Міне 3 яшта Алла берсе yazıldık енді. 3 яшта Алла берсе барыр енді. Әлі бет ертерек, әлі 2 яшта bir şey ғана. 2 яшта bir şey Алла берсе. Шул күзлерге болар енді, күзден сентябрьдан Алла берсе. Садикка орнашырбыз енді. Сұрамайлар мысын қойшан сіңілке шап қайтасы деп? Абишын шынды сұрау береге яраталар бізде. Сұрайлар енді, қойса берсе сұрай енді, қойшан деп. Қойшан екен бір Аллах тағала біләдір енді, бізгіне тілеп, бізгіне бұлдыра тұрған әйбер төгіл. Шуңа көре Аллах Тағала қошан жазған, шунда болсын, ең мехім исен сол болсындар, сол сәлемет болсындар, бары біздің да бағалары. Концерттің қошан бола Қозанда? Қозанда концерт Алла берса, исен болсақ, қатын қызлар бейреміне,
8-9, 10 март günlerinde Filarmonik konsertler залында уздырабыз Алла берсе. Программаның исеме, андый теге исемнәр бирмәдек, Супер шоу 5 дип атала. Супер шоу, ол 5 инде син. 5 безнең 5нче елы теге Супер шоу дигән серләр инде. Кайсы берсе язалы Рифат bu 5 шоу нәрсәне аңлатасың, бу бәйтән дысы юк бит Супер шоу 5 кенә дигән. Теге хәзер бит инде теге 3 шоу, 5 шоулар, әйтәм юк дылары юк, андый просто Супер шоу 5 бишлеге шушы 5нче сезонны аңлатса, Супер шоу дигән инде быел инде әзгенә ут эффектлары шундый әзгенә эшләдек. Сәхнәне башка төрлерәк бизәп, үзгәртебрәк, заман таләпләренә кертергә тырыштык, шуңа күрә шулай үзебез генә атаган исем инде аның. Пародиялар буламсың? Пародиялар, мен пародия остасы түгел бит, пародия осталары башкалар. Бик шәп килеп чыккан чагыштырмачадыр инде ул. Булай сөйләү арасында булгалы инде, мен барыбер да теге Салават абыйны күрсәтмичә булмый инде, чөнки ул безнең остаз, чөнки ул безнең укытучы, аның һәрбер әйткән сүзен мен теге менә Салават абый булай дип әйтә дип кенә дип әйткәч, уже аның шәйтәсе килә уже. Шуңа күрә шунсыз булмый, ул барыбер пародиягә керәдер инде ул. Булай аерым менә пародия номерлар дигән әйбер юк. Мәзәкләр, биюләр, шаярулар, җырлар белән бергә үрелеп бара торган кызыклы һәм бер урыны шундый тетрәндергеч рәктә бер урыны бар концертның. Уйландыра торган. Сер дип тормыштан алынган язмыш. Җыр турында сүз барамы? Җыр турында вакыйга, шын булган вакыйга, үзем белән булган концертлар вакытында булган вакыйга турында ул беркемне дә битараф калдырмый торган вакыйга ул. Шул. Ярар, мин сорамаган, ләкин син әйтергә теләгән сүзләрең калмадымы? Юк, син барсына сорадың матур иттереп, мин дә барсына да булдыра алганча җавап бирдем бугай. Бик зур рәхмәт чакырганыгызга. Исән сау булыйк, сау сәламәт булыйк. Ничек кенә шушы эстрадада эшләсәк тә, татарча җырлап, татарча сөйләшеп, татарча аралашып яшик, телебезне, милләтебезне күтәрик, татар телен онытмыйк, татарча аралашып, күбрәк сөйләшик. Бергә булыйк, бердәм булыйк, уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәргә насыйп булсын.